إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз һәм хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабәләренә салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Һәм икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки, бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен үзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Фазаккир фа инназ-зикра танфа'ул муъминин." Исләренә төшер, кабатла, яңадан әйт. Һәм мөэминнәргә шушы кабатлау, исләренә төшерү файда китерер дип әйтә. Һәм шуңа күрә бүген мин сезгә таныш булган, сез бик еш ишетә торган бер хадис турында сөйләп узасым килә. Ул хадис Сахих аль-Бухари һәм Сахих Муслим хадисләр җыентыгында килә. Абу Хурайра, Аллаһ анан риза булсын, риваят итә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "7 кешене Аллаһ Тәгалә күләгә астында саклар. Ул көнне бүтән бер күләгә дә, Аллаһ барлыкка китергән күләгәдән башка бүтән бер күләгә дә булмас." Алар кемнәр алар? Нинди кешеләр? Алар гадил имам, һәм Раббысына гыйбадат кылып үскән яшь кеше, йөрәге мәчетләргә бәйләнгән кеше, Аллаһ ризалыгы өчен дуслашкан ике дус, очрашсалар, Аллаһ ризалыгы өчен очрашалар, аерылсалар, алар Аллаһ ризалыгы өчен аерылышалар, һәм затлы, шибәр, зина кылырга чакырып та, аны кире каккан хатын-кыз чакырып та, мин Аллаһтан куркам дип әйткән кеше, һәм садакасын биргәндә сул кулы, уң кулы нәрсә биргәнлеген белмәслек, яшереп биргән кеше, һәм бер үзе булганда Аллаһны искә төшереп елаган кеше дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистә Аллаһ Тәгалә 7 төр кешегә, 7 генә кеше дип әйтми, бәлки алар арасында миллионлаган кешеләр булырлар. Ләкин 7 сыйфатка, 7 төргә ия булган кеше, лаеклы булган кеше, алар менә шушындый зур дәрәҗәгә ирешерләр. Һәм менә хәтта әби бабаларыбыздан сорасак, аларның кайсы берләре бәлки сугышта катнашканнардыр.
Кайсы берләре сугышта булганнардыр, Бөек Ватан сугышы һәм башкасы, әйме. Ләкин аларның һәрберсе дә герой булып кайтмаган. Аларның һәрберсе медаль алып, шушындай зур поощрениялар алып кайтмаган. Ни өчен? Чөнки герой дигән исемнәрне, медальләрне һәм башка төрле поощренияларны бары тик бик тә кыю булган бер эш эшләгән өчен генә биргәннәр. Һәм шуңа күрә безнең динебездә дә шулай. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе шушы хадисләрдә безгә хәбәр иткәнчә, бар кайсы бер эшләр ул һәрбер кешедә булмастыр бәлки. Ул күпчелек кешеләрдә булмастыр бәлки. Ләкин әгәр дә син шулар рәтенә керсәң, син бик зур дәрәҗәгә ирешерсең. Ә мөхтәрәм җәмәгать, белергә кирәк, кыямәт көнне Аллаһ Тәгалә кояшны шул кадәр якынайтыр ки, хадисләрдә әйтелгәнчә, хәтта кояш мил ераклыгында булыр дип әйтә. Мил ераклыгында. Һәм шунда кемдер гөнаһларына карап, тезенә хәтлек тирдә баткан булыр, кемдер киндигенә хәтлек, кемдер хәтта муенына кадәр тиргә, үз тиресенә батып торыр дип әйтелә. Һәм менә шул көнне, мөхтәрәм җәмәгать, шул тирдән һәм шул авырлыктан кутылу, ул күләгә астында булу. Аллаһ Тәгалә үзенең куллары өчен бер күләгәне булдыра. Һәм галимнәр әйтәләр, ул Аллаһ Раббыбызның күләгәсе түгел. Чөнки күләгә дигән сүз, ягъни синең өстеңдә нәрсәдер бар дигән сүз. Аллаһ Раббыбыз өстендә беркемдә бер нәрсә дә юк. Аллаһ Раббыбыз иң бөек, высочайший дип әйтәбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ул Аллаһ күләгәсе түгел. Кайсы бер галимнәр әйтәләр, хадисләрдә әйтелде ул Гариш күләгәсе дип әйтәләр. Гариш күләгәсе Аллаһ Тәгаләнең мәхлугы һәм бөтен мәхлуклары арасында иң бөек нәрсә, Аллаһ Гарише, ул Гариш күләгәсе дип әйтәләр. Кайсы берләре исә юк, Аллаһ Тәгалә махсус күләгә булдырыр һәм шунда кешеләр кашырлар, сакланырлар дип әйтелә. Ләкин ул күләгә һәрбер кеше өчен түгел, мөхтәрәм җәмәгать, ул бары тик махсус кешеләр өчен генә булырлар. Һәм тагын бер хадистә шушындый күләгә искә алына, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемди бурычы булган кешенең бурычының бер өлешен киметсә, яки бөтенләй гафу итсә, аны Аллаһ күләгә астында калдырыр кыямәттә дип әйтә. Ягъни, әгәр дә сиңа кемдер бирергә тиеште акчаны мәсәлән, әйме, ләкин кайтара алмый, мөмкинчелеге юк. Шул бурычның бер өлешен гафу итсәң, яки бөтенләй Аллаһ ризалыгы өчен мин сине гафу иттем дип әйтсәң, менә шул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, бу кеше дә кыямәт көнне күләгә астында булыр. Һәм кире хадискә кайтсак, мөхтәрәм җәмәгать, зур дәрәҗәгә казанышка ия булган кешеләр, кешеләрне Пәйгамбәрбез искә алган. Аларның кайсы берләре Аллаһ Тәгалә белән аралары яхшы булгангадыр, кайсы берләре кеше белән кеше арасында яхшылык, изгелек күрсәткәннәре өчендер бәлки, әйме, ягъни яхшы эш, зур казаныш алганы өчен алар шушы 7 төр кешегә керерләр. Беренчесе гадел имам. Гадел имам дигән сүз һәм гомумән имам сүзенең мәгънәсе ул мәчеттә намаз укытучы, минбәргә менеп хутба сөйләүче түгел. Имам сүзе әл-амам, әл-имама дигән сүздән алынган, ягъни алдынгылык, кеше алдында бару. Һәм ул кеше булырга мөмкин мәчеттәге имам, ул булырга мөмкин гаилә башлыгы, ул булырга мөмкин нинди дә булса бер бригаданың, эшчеләрнең, мәктәпнең, организациянең башлыгы, ул булырга мөмкин ил башлыгы. Һәрберсе ушбу мәгънәгә керәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә монда Аллаһ илчесе нәрсә ди? Гадел имам дип әйтә. Ягъни гадел булса, бу кеше кутылачак. Менә бу алдынгы кеше, башлык кеше, ил башлыгы булсынмы, гаилә башлыгы булсынмы, нинди дә булса организация башлыгы булсынмы, гадел булса. Әгәр дә хакларын, үзенең вазифасын бер җитешсезлексез башкарса һәм кул астындагы кешеләргә хыянат итмәсә, ул кешегә кыямәт көнендә ушбу зур дәрәҗә булыр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы гаделлек еш кына, әйме, күп кешеләрдә ул аксый. Нинди генә кеше булмый, мәсәлән, әйме. Кайда гына булмасын, кеше әгәр дә үз кулына әз генә булса да, хакимлек алса, ул җәмәгать башкасын кыерсатырга нигәдер ашыга. Аның нәфсесе башкасына инде кыенлык тудырырга ашыга нигәдер.
Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез гадел булса котылыр дип әйтелә. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать әйтеп узырга кирәк, гадел дигән сүз үз вазифасын тулысынча башкарган кеше. Кешеләр алдында үз бурычын үтәгән, аларга хыянат итмәгән кеше гадел була. Һәм кайсы бер вакытта бу гаделлек ошап җитмәскә мөмкин. Хәтта безнең гаиләдә дә балаларыбыз мәсәлән, кайсы бер вакытта без нәрсәдер әйтәбез, ул балага ошамый. Biz аңа шулай эшләргә кирәк, менә болай кирәк, башыңа кышкыны шапка кияргә кирәк, а то ширлисең дип әйтәбез. Алар аңлап бетермиләр. Ләкин шул вакытта кул астындагы кеше шушы хөкемне аңламаса да, гаделлекне аңламаса да, барыбер имам булган кеше, алдынгы кеше, башлык кеше, ул хыянат итмәскә тиеш һәм гаделлеген сакларга тиеш. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса Раббысына гыйбадәт кылып үскән яшь кеше. Яшь вакыттан алып Раббысына гыйбадәт кылган, изгелектә булган кеше. Ни өчен? Чөнки яшьлек җүләрлек вакыты. Яшь вакытта кеше нинди генә эшләр эшләми, нәрсәләр генә кылып бетерми. Шуңа күрә менә урысларда да шундый бер әйтем бар: "Береги честь с молоду" дип әйткәннәр. Шул яшь вакытта синең авторитетың, синең дәрәҗәң кала. Һәм шуңа күрә яшь вакыттан аңлы булып үссәң, ул вакытта иншалла синдә зур әҗр савапка ирешерсең. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ каршында һәм аннан соң аның мәхлуклары каршында дәрәҗәңне саклап калу, пычратмау, хаталар кылмау, ул зур батырлык, ул сугыштагы подвиг шикелле. Һәм шуңа күрә менә шушы өстенлеккә тырышырга кирәк, чөнки ул җиңел генә бирелмәс, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм исебезгә төшерик, кыямәт көнендә дә Аллаһ илчесе әйтте, кыямәт көнне кешенең аягы да үз урынына кузгалмас ди, 4 әйбер турында соралган чыга хәтлек. Һәм шуларның берсе, ул нәрсә? Ул яшьлеге. Ничек үткәрде яшьлеген? Ва юсалу ан шабабихи фима афна дип әйтә. Ничек яшьлеген үткәрде? Нәрсәләр кылды? Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шушы яшьлегебезне сакласак иде. Өченчесе, йөрәге мәчетләргә бәйле булган кеше. Менә без хәзер карантинда, мәчетләребез ябык булу сәбәпле, мәчеттә булу рәхәттән, иректән мәхрум ителгән идек, ләкин әлхәмдүлилләh мәчетләр ачылды. Хәзер без мәчетнең тәмен белә башладык. Хәзер без аңлый башладык мәчетнең нәрсә икәнлеген. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы мәчетләргә бәйле булу, мәчетләргә ашыгу, җәмәгать намазы булсынмы, җомгалар булсынмы, яки просто кирип мәчеткә Коръән уку, зикрләр кылу булсынмы, алар һәрберсе мөхтәрәм җәмәгать менә шушы мәгънәгә керә. Һәм ни кызганыч, кайсы бер вакытларда мәчеткә килгән кеше, мәчеттә булган кешене без тәкәбберлегебез сәбәпле, да бу бездельник, моның эше юк, да бу фәлән, да бу тигән, гел мәчеттә генә утырып тора, аның эше юк микәнни, аның гаиләсе юк микәнни дип хөкем чыгарга мөмкин без. Ләкин ул хөкем җәмәгать безнең пычраклыгыбыздан гына чыга. Безнең шушы уйламабыздан чыга. Һәм шуңа күрә мәчеттә булган кеше, ул җәмәгать менә шушы 7 төр кешегә керә. Әлбәттә, динебез тунеядец булырга чакырмый. Бер эш эшләмичә, кешегә нитеп йөреп, кешедән сорап йөреп, эшсезлектән интегеп йөрү динебездә тыелган. Әмма ләкин кешенең дөньясы да барса, һәм ул шуның белән бер рәттән мәчеткә дә һәр вакыт үзенең күңеле тартса, ул җәмәгать шулай ук шушы зур дәрәҗәгә ия булыр. Дүртенчесе, бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен дус иткән кешеләр. Алар дуслашканда, бергә булганда, дөнья мәслихаты өчен түгел, нинди дә булса связьләр, танышлык өчен түгел, нинди дә булса башка төрле корыстный сәбәпләр өчен түгел. Алар Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсенә якын булалар, дус булалар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә кызганыч, ләкин күп кенә вакытларда, менә ул хәтта күренә, ул чит кешеләргә дә күренә. Кеше белән дус була, якын була, аннан нинди бер файда күрер өчен. Аннан нинди дә булса бер үзенә бер прибыль чыгару өчен. Һәм Аллаһ сакласын, әгәр дә шул кешегә нинди дә булса бер кыенлык килсә, бер авырлык килсә,
аның гадәттә якындагы булган күп кешеләре проблемалары башлангач качышып бетәләр. Бик әзләре кырыйларында кала. Мин думаю, что сезнең һәрберегез андый кыйссаларны ишеткәнегез бардыр. Кешенең яхшы булганы, дуслары бик күп, артыннан күп кеше ияреп йөри, проблемалары башланса, шушыды күпчелек юкка чыгалар, таралышып бетәләр. Алла сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, димәк ул дуслык Аллаһ ризалыгы өчен булмаган. Аллаһ ризалыгы өчен башкарылган эш ул калачак. Аллаһ ризалыгы өмет ителмәгән эш ул кайчанда булса бетәчәк, юкка чыгачак. Һәм аның бер әсәре дә калмаячак. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе әйтте: "Җыелышсалар, Аллаһ ризалыгы өчен җыелышалар" ди. Аерылышсалар, бу ике кеше Аллаһ ризалыгы өчен аерылышалар ди. Һәм бер-берсенә насихат кылыр өчен, бер-берсенә Аллаһ Тәгаләне искә төшерер өчен алар вакытларын кызганмый. Алар уялып тормый, алар куркып тормый. Алар әгәр дә хатаны күрәләр икән дустында, алар әкренләп, җайлап кына, ләкин хаклыкны ирештерәләр. Бишенчесе исә мөхтәрәм җәмәгать, затлы һәм шибәр булган хатын-кыз зинага чакырып та, зинадан тыелып, мин Аллаһтан куркам дип әйткән кеше мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки бу урында ни өчен бу кеше кергәнне шушы 7 төр кеше арасына? Чөнки бу вакытта шайтан бик тә көчле була. Шушы вакытта тыелып калу, сакланып калу ул зур иман сәбәпле генә булырга мөмкин. Күп кеше шушы урында хатага бирелеп, ул хәтта Алла сакласын зинага, чумырга мөмкин. Һәм менә шуңа күрә үз-үзеңне кулыңа алып саклануың сине менә шушындый зур дәрәҗәгә китерәчәк. Һәм монда әлбәттә ирләр турында гына сүз бармый. Хатын-кызларда нәкъ шулай. Әгәр дә хатын-кызны мәсәлән көчле булган, шибәр булган, һәм зур дәрәҗәгә ия булган ир кеше зинага чакыра икән, һәм хатын-кыз тыела икән, аңа да нәкъ шундый әҗр савап булачак. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, искә төшерик Юсуф алейһиссәламны. Ул министр йортында хезмәтче булды, хезмәтче кул булды. Министр дәүләтнең иң зур бер кешесе. Аны хатыны шундый шибәр иде, шундый матур иде. Хатыны чакырды зина кылырга. Юк ди нәрсә. Юк диде Юсуф алейһиссәлам. Ма'адаллах, Аллаһка сыйнам дип әйтә. Упаси Господь дип әйтәләр инде русча, әйме? Пусть Аллаһ сбережет дип әйтәбез. Һәм менә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Юсуф алейһиссәлам тыелды: "Иннаху рабби ахсана маthwай." Ул минем хуҗам, синең ирең, ул министр, ул минем хуҗам иде. Ул миңа яхшы тормыш күрсәтте ди. Ул миңа йортымны бирде, яшәргә урын бирде, тәрбиясен бирде, күркәм эш итте дип әйтә. Һәм мин аңа хыянат кылмыйм, һәм бозыклык кылучылар алар уңышка ирешмәсләр дип әйтте Юсуф алейһиссәлам. Алтынчысы, садакасын шул хәтле яшәргән кеше ки, хәтта аның сол кулы да уң кулы нәрсә эшләгәнен белмәс дип әйтә. Без җәмәгать бүгенге көндә безнең сол кул гына түгел, бер бөртек изгелек эшләсәк тә, аны бөтен дөнья күрүен телибез. Иң беренче чиратта Instagram күрсен, иң беренче чиратта хатын, балалар күрсен, туганнар, якыннар күрсен, дуслар күрсен дип, без җәмәгать еш кына рияга чумабыз, Алла сакласын. Ләкин рия изгелекнең бер бәясендә калдырмый. Изгелекнең бер эшендә калдырмый. Мин әйтмим, ярамый куярга Instagramга дип. Мин әйтмим, кешегә әйтергә ярамый дип. Әйтергә ярый, ләкин кайчан үрнәк күрсәтер өчен. Нинди дә булса, эшне башлап җибәрер өчен. Менә мәсәлән, миннән 1000 әйдәгез кем күбрәк җыя, кем күбрәк бирә дип, кешеләргә этәргеч бирер өчен. Ләкин ул инде процентный соотношениедә карасак, ул бик әз булырга тиеш. Безнең бүген моның хәтле эшкә без моның хәтле пиар ясыйбыз. Бу бик кызганыч әйбер. Аның пиары бу хәтле эшкә, моның хәтле булуы да җитә. Эш барыр өчен, эш китер өчен, ләкин безнең капма каршыга әйләнде кызганыч. Һәм шуңа күрә, әлбәттә, үрнәк күрсәтергә ярый, ләкин ниятең Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Кеше мактасын өчен түгел, подписчиклар җыелсын өчен түгел, нинди дә булса җирдә мактасыннар, гәҗиткә язсыннар өчен түгел, Аллаһ Раббыбыз разый булсын өчен. Һәм менә шул вакытта бу кеше, әйме, күңелендәге ихласлыгы өчен, тырышлыгы өчен Аллаһ Тәгалә аны нәрсә эшләтте? Аллаһ Тәгалә аны кыямәт көнендә шушы күләгә астында булучылар, зур дәрәҗәгә ирешүчеләр рәтенә кертте. Һәм соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, 7нче төр, ул ялгызы калганда Аллаһны искә төшереп, күңелен нечкәреп елаган кеше.
Безнең ни өчендер җәмгыятьтә, илебездә ир кешеләргә бигрәк тә елау ул зәгыйфлек билгесе булып тора. Признак слабости. Что кто-то плачет, кто-то там льет слезы, да? Безнең һәрвакыт малай кеше җыларга тиеш түгел, малай Аллаһ вперед, Аллаһу акбар дип безне үстерәләр җәмәгать. Ләкин шуннан соң үскәч безнең бәгырьләребез катып, Аллаһ китабын укыганда да янышкәреп бетә алмыйлар. Күңелләребез йомшарып бетә алмый. Менә бу җәмәгать бик тә начар булган бер күренеш. Динебездә кеше күрмәсен, күрүе кирәк түгел, бер үзең булганда. Әгәр дә син Коръәнне укып, Пәйгамбәребезнең хадисләрен укып, нинди дә булса дини китапны укып, күңелең йомшармый икән, Аллаһ Тәгаләне искә төшереп син елый алмыйсың икән, хәтта бу үзеңнең шундый каты бәгырьле булуыңа йыла. Үзеңнең шундый хәлдә булуыңа йыла. Чөнки йөрәгең таш кебек катыдыр бәлки. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы үзе генә калганда, риядан ерак булганда, ихласлы рәвештә Аллаһны искә төшереп елау, ул җәмәгать зур иман билгесе. Ул җәмәгать ихласлылык билгесе. Һәм моннан уялырга кирәк түгел, бу бәхет күз яшьләре булырга тиеш мөхтәрәм җәмәгать. Бу тәкъвалыкны арттыра торган күз яшьләре булырга тиеш мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шул кеше, иншааллаһ, Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә, кыямәт көнендә дә ул шушы 7 төр кеше арасында булачак һәм инде күләгә астында сакланачак. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, күргәнегезчә, бу 7 төр эш алар җиңел түгел. Аның өчен тырышырга кирәк. Әгәр дә алма пеш авызыма төш дип ятасың икән буттарың күтәреп, әлбәттә, конечно, җыламыйсың, конечно, шушы тәкъвалыкка ирешә алмыйсың. Аның өчен көч куярга кирәк. Аның өчен изге ният булырга тиеш. Аның өчен омтылырга тиешсең, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безне бу дөньяга барлыкка китерде, безне бу дөньяга чыгарды. Һәм бу дөнья сынау урыны, без шушы сынауларны күркәм рәвештә үтәргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз безне кыямәт көнендә дә уңышка ирешүләрдән кылса иде, һәм Аллаһ Раббыбыз вәгъдә иткән күләгә астына һәммәбезне дә бергә җыйса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.